Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Бурычларны вакытында түләмәсәң, кунаклар килә. Коммуналчылар 10 ел буена ишек ачмаган шәһәрдәшебезнең фатирына үтеп керде. Төзелеш майданында җир убылды. Бу күршедәге йортларга ничек ягынты ясый? Спектакль барышында костюмнар алмашынмый, сәгать ярым тамашачы каршында бер генә актер. Мастеровые театрында моноспектакль тәкъдим иттеләр. Электр энергиясын, газ һәм кайнар суны өзгәннәр, әмма шуңа да карамастан 700 мең сумнан артык бурычы булган шәһәрдәшебез барлык уңайлыклардан да файдалана ала. Ул үз билдеге белән фатирына газ ут керткән, шул рәвешле фатир йорты яшәүче башка шәһәрдәшләр өчен куркынычлык тудыра. Хуҗа 10 ел буена коммуналчыларны фатирына кертми. Узак вакыттан соң ниһаять белгечләр фатирга уза алды. Фатир хуҗасы ишекне вата башлагач, үзе кайтып җитте. Суд карары суд приставларына фатирга керергә рөхсәт итә. 10 ел дәвамында фатирга белгечләрнең берсе дә керә алмаган. Электр энергиясы өзелгән булуга да карамастан, өйдә телевизор бар, 2 суыткыч эшли. Какой долг у вас сейчас? Знаете? Да. Какой? 6 копейками. Сверху железо, да? Это нормально для вас? Нет. Суд приставлары техникага арест салды. Суыткыч һәм телевизор хуҗаларга бүтән кирәкмәстә. Белгечләр законсыз тоташтырылган утны барыбер өзәчәк. Газны 2008 елда өзгәннәр бурычлы үз билдеге белән зәңгәр ягулыкны тоташтырган. Бу исә 56-21 йортында яшәүчеләр өчен куркыныч. Куркыныч шартлауы мөмкин, шуның өчен аларны без опять отключили от газоснабжения. Трубаларны безнең беренче причина монда кергән причина то, что алар капитальный ремонт булды безнең бу йортта. Алар капитальный ремонтны кертмәделәр и хәзер кергәч аларның трубалары бик неудобательном состоянии. Хәзер трубаларны алыштырырга тотынабыз. Электротехников идарә итүче оешмасында бурычлыларның кара исемлегенә 150-дән артык гаилә кертелгән. Которых за 500, таких, наверное, у нас еще нет. Есть там по 300 тысяч, по 200 тысяч. Это у нас особый случай. И вот за много лет удалось все-таки попасть в эту квартиру и принять хоть какие-то меры. Надеемся, что жители этой квартиры смогут правильно оценить ситуацию и выйти из положения должным образом. Шәһәрдәшләр хезмәт күрсәтүче оешмаларга 700 миллионнан артык акча тиеш. Коммуналчылар эшне зурга җибәрмәскә киңәш итә. Иң яхшысы бурычлыга идарә итүче оешмага килеп, белгечләр белән бергә проблеманы чишү юлын табу. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Пенсия фондында сораулар булган очракта контакт үзәккә шылтыратырга чакыралар. Яңа елдан сервис тагы да җайлырак эшли башлады. Элек телефон аша сорауларга 5 белгече җавап бирсә, хәзер 9 кеше консультация уздыра. Өстәвенә контакт үзәк номеры аша Тукай районы халкына да мәгълүмати хезмәт күрсәтелә. Аларга чиратсыз ярдәм итәләр. Белгечләр халык күбрәк иртәнге якта шылтырата. Шуңа күрә линияләрдә чират булырга мөмкин дип кисәтә. Төштән соң шылтыратулар бермә-бер кими. У нас же доступ есть к вашим личным кабинетам, мы же можем также зайти в личный кабинет и какие-то вообще операции, все, то, что касается пенсионного фонда, сделать по телефону. Вот, телефон остается такая, это удобная штука, мы ее будем, конечно, развивать. Төзелеш объектында җир убылды. Бүген төзүчеләр төшергән видео турында социаль челтәрләрдә фикер алышалар. Шәһәрдәшләр әлеге хәл күршедәге йортларга начар йогынты ясар дип борчыла. Яңа шәһәрнең 21-нче микрорайонында 25 катлы төзелүче объект Вахитов һәм Сөембикә проспектлары чигендә тора. Кадрларда җир убыла башлаганы ачык күренә. Стена обвалилась. Сейчас упадет. Смотри. Ой, как я вовремя телефончик достал. Җир убылган урыннан ерак түгел икенче торак йорт урнашкан. Якында гына автомобильләр дә торган. Шәһәрдәшләр әлеге хәл турында социаль челтәрләрдән белгән. Бу өйгә күптән түгел генә күчтек. Куркыныч булды, әмма бүтән квартираны сатып алган кешеләр турында уйлыйсың дагы, аларның куркуы тагын да ныграк дип уйлыйсың инде. Шуңа күрә куркыныч булды. Әлеге хәл аркасында зыян күрүчеләр булмый, объектта төзелеш эшләре дәвам итә. Төзелеше оешма вәкилләре бу эш план буенча башкарылды дип белдерде. Урынны җирасты гаражы өчен әзерлиләр дип аңлаттылар. Обрушение ведется, скажем так, под наблюдениями автора надзора и автора проекта и наших инженерно-технических работников. Эти обрушения, она запланирована. Просто она сползло чуть больше, чем как обычно мы срезаем. Срезать так, как стоя экскаватором внизу, она можно, наоборот, более опасна.
Түзүшө уюшмада борчуларга себеп юк деп аңлаттылар. Гүзел Шихапова, Елена Камалова, Сергей Вильданов, яңалыклар. КамАЗ акционерлык жамгыяты генераль директоры Сергей Кагогин Владимир Путинның сайлау штабы рейсләре рәтенә кертелде. Бу хакта дәүләт башлыгы үзе хәбәр итте. Штабта барлыгы 3 рейс булачак. Алар арасында Сириусы сәләтле балалар үзәге җитәкчесе Елена Шмелева, Дмитрий Рогачев исемдәге үзәк директоры Александр Румянцев. Исегезгә төшерәм, Россия президентын сайлаулар 2018 елның 18 мартында узачак. Сайлау кампаниясе рәсми рәвештә 18 декабрьдә старт алды. Шалуда кандидаттарны Россия президентына кандидатлар исемлегенә теркәү өчен имзалар җыю дәвам итә. Бүген Владимир Путин өчен имзаны шәһәрнең 3 сәүдә үзәгендә калдырырга мөмкин иде. Исегезгә төшерәм, бу сайлауларда Путин партия исеменнән катнашмый. Кандидатлар исемлегенә теркәлер өчен аңа 300 мең имза җыярга кирәк. Ил буенча бу саны яртысы җыелган инде. Меня устраивает, да. Все хорошо. В принципе, неплохо живем. Я как бы не против того, чтобы он выдвигался и был кандидатом в президенты Российской Федерации. Потому что доверяем Путину, потому что у нас в стране улучшения идут. Проживаю в Чернах уже более 30 лет. Так что мы считаем, что это наш долг. Путин өчен имза җыю Чаллыда 20 гыйнварга кадәр дәвам итәчәк. Шулай ук шәһәрдә Григорий Явлинский һәм Ксения Собчак өчен дә имзалар җыела. Декорациялар, костюмнар спектакль барышында олышынмый. Бер генә актер мастеровые Рус драма театры сәхнәсендә беренче тапкыр моноспектакль куелды. Әни әсәре нәрсә турында яңалыкны шәһәрдәшләр ничек кабул итте? Безнең сюжетта. Первое письмо от мамы я получила в 7 лет, а должна была в 5. То есть это такая забота, чтобы не травмировать психику. То есть мама умерла, когда мне было 4 года. То есть, когда мне было 4, она умерла, но она умирала довольно долго, около полугода. За это время она написала мне письма. Спектакль героина 28 яшь, аның әнисе яманшыш авыру белән үлеп ятканда кызына 24 хат яза. Аларны һәр туган көн сайын тапшыралар. 28 яшы туган көнне соңгы хатны укыганда Ольга видео көндәлек яздыра. Шунда ул тормышында булган вакыйгаларны яңарта. Актриса Марина Кулясова күптән түгел республиканың атказанган артисты исемен алды. Ул сәгать ярым вакыт эчендә тамашачының игътибарын читкә җибәрмәде. Премьерага автор Ася Волошина да килде. Возникает какое-то плотнейшее соприкосновение с ролью прекрасной, на мой взгляд, актрисы. Может быть, сегодня это было даже слишком тотально. Мне кажется, что всегда спектакль меняется после премьеры, и я думаю, что впоследствии будет какая-то чуть большая, может быть, дистанция, чуть более точная форма. Чаллы сәхнәсендә моноспектакль беренче тапкыр куелды. Әмма тәҗрибә уңышлы узды. Тамашачылар әсәрне җылы кабул итте. Премьерага билетлар тиз сатылган. Әни әсәре 13, 14, 18 гыйнварда да куелачак. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Көньяк Америка комлыгында Дакар ралли марафонының 5-нче этабы тамамланды. Экипажлар 770 чакрым араны узды, 264 чакрымы махсус участок. Финишка КамАЗ мастер командасының 4 йөк машинасы да килеп җитте. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Бу Дакар тарихка иң авариялы буларак кирип калачак 5-нче этап азагына элек җиңүче булган 2 узышчы төшеп калды. 2-нче һәм 4-нче этапта Айрат Мәрдиев белән Дмитрий Сотниковның КамАЗлары ауды. Бусында исә Эдуард Николаевка да авырга туры килде. Фаул, Вова, фаул, быстро! Стал немножко сдавать назад, а там был уступ. И мы в этот уступ провалилось колесо, и мы немножко завалились. То есть даже не сказал бы, что упали на бок, а именно завалились на угол крыши. Вот, конечно, уже сами не могли выехать. Слава богу, практически сразу ехал Коломи. Сразу моргнул, что поможет, остановится. И, конечно, очень ему благодарны. Николаев 17 минут югалты вакытны яңадан кайтара алды. Дмитрий Сотников экипажы финишка 4-нче булып килде. В одном ущелье, очень узком, где вообще разъехаться невозможно, перевернулся джип. И собралась колонна, и было много грузовиков и джипов, и помогали. В итоге ребята, я остался с машиной, ребята помогали переворачивать ее вручную, потому что грузовиком было невозможно подъехать, и только
вручную можно было перевернуть этот джип, чтобы освободить проход. Айрат Мәрдиев финишка 8-нче булып килде. Хәзер гомуми зачет таблицасында ул 7-нче урында. Антон Шибалов экипажы 13-нче урында. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән бүгенгә сау булашам. Исән-имин булыгыз. Продолжаем праздновать рождественские скидки в корпорации Центр Селдом. 4G смартфон Philips за 6990 и 1500 вернем. Корпорация Центр Селдом. Все как для своих. Яршаллы Каршау, Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов. Эксклюзив шоу программалары белән 1-нче, 2-нче, 4-нче февральдә Сара Садыкова концертлар залында искиткеч булачак. Санаторий Шифа-Васу и Жмингоды предлагают своим гостям уникальные лечебные программы. Пусть наступивший год пройдет под знаком здоровья, красоты и благополучия.